Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесының яңалыклар тапшыруын башлыйбыз. Студияда Ания Гыйбадуллина. Безнең бүгенге чыгарылышта. Киңәшле эш таркалмас Милли шура бюросының беренче утырышы узды. Татар стратегиясын чынга ашыруда нинди хаталарыбыз бар? Утырыштан махсус репортаж. Милләтне зурлаган шәхес, ылпат язучы, драматург һәм галим Нәкый Исәнбәтне зурлап искә алдылар. Татулыкның сирени дә Актанышта үзенчәлекле бәйге оештырганнар. Елны башлап җибәрү мәшәкатьләре белән кыш фасылының яртысы үтеп киткәне сизелмәде. Гыйнварның уртасы шактый салкын көннәре белән тарихка кереп калыр. Узган атнада исә уртача тотрыклы салкынча һава булды. Елларда 1-2 градуска җылытты да әле. Бу атнада безне ниндирәк үзгәрешләр көтә? Сүзне хезмәттәшем Гөлназ Ибраһимовага бирәм. Исәнме, Гөлназ? Исән, Мания. Әйе, шыннан да кырыс салкыннарны исән-сау үтеп, гыйнвар айының соңгы атнасына килеп кердек. Бер яманның бер яхшысы дигәндәй, әлеге салкыннар мәктәп укучыларына шатлык китерде, быел кышкы каникул озын булды. Синоптикларның фаразларына күз салсак, якын көннәрдә һава торышында кискен үзгәрешләр көтелми. Һава температурасы да башка күрсәткечләрдә берчама булачак. Әйтик, атна дәвамында хәтта төннәрендә термометр баганалары -18дән түбән төшми. Бүген көндез республикада 5-10 градус салкын булачак. Төнлә -10-15 градус. Атмосфера басымы тере көмеш баганасының 775 мм тәшкил итә. Җирнең магнит кыры тыныч. Корлы бураннардан соң табигать юл чистартучыларга һәм урам себерүчеләргә ял бирә. Бүген явым төшем көтелми. Атнаның икенче яртысында Казанда беркадәр җылыта, уртача тәүлеклек температура климат нормасыннан югарырак булачак диләр синоптиклар. Күрәбез, атна дәвамында аз гына үзгәрешләр белән тотрыклы һава торышы саклана. Ләкин табигатьтә үзгәрешләр булмаса да, безнең күңелләрдә алар бар инде. Яз гөлләре шаулый кар астында дип язган иде шагыйрь Зөлфәт. Безнең дә кар астындагы гөлләрнең чыгуына ышанып, язны көтә башлаган мәлләребез. Көннәр күзгә күренеп яктыра бара. Бүген кояш 7 сәгать 52 минутта чыкты һәм 15 сәгать 58 минутта байый. Димәк, көн озынлыгы 8 сәгать 6 минут. Язга таба барабыз, дуслар. Тик хисләргә бирелеп, куркынычсызлык кагыйдәләрен онытмасак иде. Аяк асты бозлавык, сак һәм игътибарлы булыгыз. Бүгенгә менә шулар, Ания. Рәхмәт, Гөлназ. Милли шура эшчәнлеге бюро нигезендә алып барыла башлады. Барлыгы 15 тармак. Һәр тармакның аерым җитәкчесе һәм үз комиссиясе бар. Алар кемнәр һәм нинди эшчәнлек алып барырга җыйналар? Бюроның беренче утырышыннан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан әзерләгән репортаж. Тел, милли мәгариф, мәдәният, тарих, бигрәк тә халык саны алу белән бәйле вәзгыять соңгы араларда игътибар үзәгендә. Бюро утырышында чыгыш ясаучылар да милләтебезнең үзаңын үстерүгә бәйле тәкъдимнәре белән уртаклашты. Мәсәлән, татар теленнән ана теле дәреслекләре 1-9 сыйныфлар өчен федераль исемлеккә керде. Галимә Дания Заһидуллина бюрода милли мәгариф юнәлеше өчен җаваплы. Ул дәреслекләрнең федераль стандартлар буенча әзерләү эшчәнлегенә ачыклык кертте. Югары сыйныфта укучылар өчен милли дәреслекләр булмау мәсьәләсе дә хәл ителгән диярлек. Әмма мәгариф эшенең эзлекле алып барылуы кирәк дип өстәде үз фикерен мәктәп каршындагы музейлар эшчәнлеге өчен җаваплы Камәрия Хәмидуллина. Татар мәктәпләрендә фәннәрне ана телендә укыту буенча татар мәктәбе директорларын әйдәгез үткәрик, семинарлар, аңлату эшләре аша. Шулай ук яңа заман буынына милли кыйммәтләрне танытуда мәдәният иң тәэсирлесе. Бюрода аның өчен Ркаил Зайдулла җаваплы. Бик зур өлкә, ана класслап шушы бит безнең дәрәҗәле кешеләр белән дә класслап бетереп булырмы? Алда үскөрүк, алга таба. Ул үз эшен сөйләп түгел, иҗат әһле буларак язмача җиткерергә күнеккән. Димәк, тиздән милли каһарманнарыбыз, бигрәк тә тарихи шәхесләр сәхнә аша җанландырылып, горурлык хисе тәрбияли башлар дигән өмет бар. Тиешле дәрәҗәдә яктыртылмаган тарихлары.
Татар тарихы укытылмый диярлек дип ачынган галимгә чыгыш ясаучыларны диккать белән тыңлап утырган Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов ярдәмгә килде һәм әлеге китапны әзерләүче эшче төркем төзергә тәкъдим итте. Килешәбез, әгәр дә андый мохтаҗлык бар икән, безнең мөмкинлекләребез бар, андый гына күләмдә мәгълүмат белән милләттәшләребезне танышырлык итәргә. Дин һәм милләт бергәлеге өчен Рәфиq Мөхәммәтшин җавап тотты. Biz diniye nezaretinde online medrese işledik. Bu Tatarca da var, Rusça da var. Biz kurslar uzdurabız, biz bütün tübeklerden işleybiz. Mankuramına Kazan'da indi bütün tübeklerden imamlarını çağırıp onlarga dini bilim bilen birretten elbette mene şuşu bizning halkımızın tarixinde öğretsek ol indi mene dinni din bularak kana tugil Tatar halkın saklap kalışı bir faktör bularak taratu için büyük mühim bular idi. Бюро отырышының көн тәртибендәге икенче мәсьәләсе Дастан елына багышланды. Мәсәлән, татар балалары спектакльләр хәзерләй алалар дастаннар нигезендә. Бу бик отышлы була. Аннан соң кулланырга була дастаннарны уку процессларында да, әмма аның өчен булдарга кирәк балалар дәрәҗәсендә эшләнгән укыту әсбаплары кулланмалар кирәк. Чөнки идегәй кебек югары дәрәҗәле әсәрне бала яшендә бик аңлап бетереп булмый. Аңар аерым эшләргә кирәк аны. Теге әкияти якларын күрсәтеп, башка сулар белән. Аннан соң инде билгеле кирәк масса рәвештә эшләргә шушы дастаннарга нигезләнгән мультфильмнар. Бюро эшенә ул яндагы милли мөхтәрият җитәкчесе Рәмис Сафин онлайн кушылса, кайбер төбәк вәкилләре утырышта үзләре чыгыш ясап, эш планнары белән таныштырды. Безнең 21 февральдә түгәрәк утырыш була. Иске Котлымада авылында, Матвеевский районында бөтен Оренбург өлкәсендәге безнең анда 37 мәктәп, татар мәктәбендә татар тел укытучыларын и татар школаларының директорларын и түгәрәк стәр ясыйбыз. Көн тәртибендәге 3нче мәсьәлә халык санын алу нәтиҗәләре. Бер-беребезне гаепләп борынны аска төшереп йөрмибез. Бүгеннән үк 2030 елга җан исәпкә әзерләнә башлыйбыз. Башны горур күтәреп алга барабыз дип имгаклады утырышны Васил Шейхразиев. 5 ел нигезендә әзерләнеп килдек, чөнки беренче 5 елда милли шура әгъзалары 75 кеше. Менә ничектер аларны җыеп оештыру ул һәрвакытта да авырлырак иде. Ләкин алар һәрберсе лаеклы, һәрберсенең сүзен табып булырга иде. Менә шушы 5 елдан соң без инде шушы фикергә килеп бюро дип әйттек. Комитетлар ясадык. Менә комитетлар ясаган вакытта август-сентябрь аенда яшьләр турында әле уйлаган юк иде. Менә тормыш килеп җитте. Яшьләр комитеты да кирәк икән дип, андый да карар кабул иттек. Алга таба бюро утырышлары 3 айга бер үткәрелер дип көтелә. Мөршидә Җихан, Ринат Сәхипгәрәев, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны матбугат күзәтү сәхифәсе белән дәвам итәбез. Аны журналист Миңназым Сәфәров әзерләде. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатын күзәтүне дәвам итәбез. Шәһри Казан газетасындагы игътибарны җәлеп итә торган язма кыйблабызны югалтабыз икән, билгеле кимибез дип атала. Сүзнең соңгы халык санын алу нәтиҗәләре һәм анда безнең халыкның кимү саны 600 меңгә җитүе турындагы барганлыгын аңлагансыздыр. Газета төрле төбәкләрдәге татарларның авызыннан бу хәлнең сәбәпләрен әйтергән. Килешү-килешмәү башка, әмма фактны бер кайда куеп булмый. Ватаным Татарстан газетасы безне шөбһәгә сала торган язмаларга бай булып чыккан бу атнада иң элек үзенең күрәзәчелек сыйфатлары белән танылган сәяси күзәтүче Рәшит Фәтхрахманов санкциялар куркынычмы юкмы дигән язмасы белән безне пошаманга сала. Аннан аңлашылганча, Россиягә карата кертелгән төрле тыюлар нәтиҗә бирә башлаган икән. Әйтик, барыбызга да диярлек кагылучы ОСАГО автомобильләрне иминиләштерүче оешма зыян күргән машиналарны ремонтлаудан баш тарта башлаган. Алар хәзер зыянны акчалата түлиләр икән. Алар түләгән акча тел истенәдә салырга җитми. Ремонтлаган өчен эштә күбрәк сумма кирәк икән. Автор аңлатуынча, без акрынлап совет чорындагы хәлләрне кайтып барабыз. Акча бар, ә кибеттә товар юк. Базардагысы бермә-бер кыйбат. Шушы хәлне тагын бер кат расый торган язма хәлгә карап керәсе дип атала. Россиядә, шул исәптән Татарстанда да ярыллар өчен кибетләр популярлашып бара икән. Журналист шундый кибетләрне әйләнеп кайткан. Ул әйләнеп кайтса кайтсын, без белгән, күргән начар тормыш кына әйләнеп кайтмасын иде дип телик. Хәзер журналларга күчәбез. Яңа елның 1нче санын Казан утлары Фирдус Гыймалтдиновның Татарстан президенты каршындагы телләр комиссиясе оештырган бәйгедә 2нче урынга лаек дип табылган романы белән башлап җибәргән.
Урда ханы Үзбәк дип аталган тарихи романнан соң Шаулыда яшәп иҗат итүче Факлис Сафинның Күкләр җиргә тоташкан повестен, шагыйрә буларак танылган Шәмсия Җиһангированың Мәхәббәт ничәү була хикәясендә укып рәхәтләнергә була. Журналны укучылар андагы 10нчы сыйныф укучысы Диана Фәрхетдинованың Язмышның соңгы бүләге дигән хикәясен укып та кинәнгәндер дип уйларга кирәк. Шөкер, иҗатка тартылучы яшьләребез бар бит әле. Күңелне сөендергән бу уй Идел яшьләр журналын укуганда тагын да көчәя төшә. Әнә бит, яшьләр иҗатын үстерүче Иделем Акчарлыгы бәйгесендә дә Татарстан районнарындагы балалар белән бергә Россия төбәкләрендә яшәүче яшь каләм ияләре дә җиңүче дип табылган. Бирсен Ходай. Яшьләр журналында шулай ук без белгән һәм сыкланган скрипкачы ханым Динә Закирова, танылуы алда көткән универсаль музыкант Айрат Шафиков турындагы язмаларда күңелдә ризалык хисләре уята. Безнең Мирас журналының беренче санында гадәттәгечә татар дөньясына караган берсеннән-берсе кызыклырак язмаларга бай булып чыккан. Бу уңайдан андагы тарихыбызга нур сыйдырган татарлар дәүләте яки Бийек Тартария, татарлар затлы халыклар рәтендә дигән язмаларны атап үтәргә кирәктер. Соңгысыннан, моннан 180 ел элек Россиягә сәфәр вакытында немец икътисадчысы, сәясәтчесе һәм этнографы барон Август фон Гакстаузен язып калдырган язмадан берзинтә укып китү урынлы булыр. Татарлар зур акыл сәләтенә ия. Аларның яхшы мәктәпләре бар, барысы да диярлек укый яза белә, рус чытында саныйлар, мәдәният әсәрләре дә бар. Көнчыгышта татар теле, көнбатышта француз теле алгы урында тота. Белемгә омтылуыбызны, укытуыбызны дәвам иткәндә безнең халык турындагы шундый уңай фикерләрне тагын 180 ел үткәннән соң да теркәрләр әле дигән үмиттә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик. Түбән Кама районының Югары Чаллы авылында яңа фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Татарстан Республикасы муниципаль берәмлекләре Совет Ассоциациясе рәисе Әгъзәм Гобайдуллин һәм Түбән Кама районы башлыгы әлеге медицина үзәген карап чыктылар, фельдшерлар белән аралаштылар. Хәзер белгечләр 500-дән артык кешегә хезмәт күрсәтә алачак. Бина сәламәтлек илкүләм проекты кысаларында төзелде. Эшләрнең бәясе 10 миллион сумнан артык. Әйтергә кирәк, быел Татарстанда тагын 45 фельдшер-акушерлык пункты ачылыр дип көтелә. Шуларның икесе Түбән Кама районында. Үзегезне саклагыз, Алла Субхана Тәала үз рәхмәтеннән калдырмасын. Шушындый матур бәйрәмнәрдә катнашырга насыйп булсын, авыллар яшәсен. Аллага шөкер, бүген басуларыбызда икмәк булсын, бергә булсак, бердәм булсак, киләчәгебез матур булыр. Нәқи Исәнбәт Татарстанның халык язучысы, драматург, шагыйрь, татар дөньясына саллы өлеш кертүче һәм якты эз калдырган шәхес. Шул уңайдан Кәрим Тинчурин театрында Нәқи Исәнбәткә багышланган китапны тәкъдим иттеләр. Җыентык Җыен фонды тарафыннан Татнефть компаниясе ярдәмендә нәшер ителгән. Китапны басмага филология фәннәре кандидаты Миләүшә Хәбетдинова әзерләгән. Син сазыңны уйнадың дип исемләнгән чарадан безнең алдагы сюжет. Нәқи Исәнбәт җир йөзендә 93 ел гомер итеп халкыбызга биниһая зур мирас калдырып, фәндә, әдәбиятта, сәнгатьтә чын мәгънәсендә Исәнбәт мәктәбен булдырган шәхес. Нәқи Исәнбәт Идегәй дастанын халыктан җыеп эшкәртү эшен 1930 елларда ук башлый һәм 1940 елда бастырып чыгара. Исәнбәт Идегәй дастанын бастырып чыгарып, донлана, хурлана, кагыла. Иң мөһиме, дастан яңадан халыкка кайта. Кәрим Тинчурин театры баш режиссеры Туфан Имаметдинов Идегәй дастанын куярга ниятли. Чөнки әсәр тарихи, әдәби яктан бүген аеруча әһәмияткә ия. Нәқи Исәнбәт иҗатының башында ук дөньяны үзгәртәм дип максат куйган. Бүген Исәнбәт традицияләрен Татарстанның халык шагыйре, Тукай бүләге иясе, китапның җаваплы мөхәррире Рәзил Исмагыйль улы Вәлиев дәвам итә. Нәқи Исәнбәткә безнең мәхәббәтебез, Нәқи Исәнбәткә биргән бәябез, димәк, халык иртәнге сәгать 10-да Нәқи Исәнбәт янына килә икән, бу инде аның кем булуы турында бик ачык сөйли. Чөнки Нәқи Исәнбәт турында төрле сүзләр дә булды, аны хуплаучылар бик күп, хәтта аны хурлаучылар да булды. Әмма Нәқи Исәнбәткә биргән бәя, иң зур бәя халык бәясе, бу сезнең бәягез. Күренекле шагыйрьнең иҗатына берәү дә битараф түгел. Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Әсхәр Шакиров атаклы шәхескә багышлап рәхмәт сүзләрен җиткерде. Бик зур рәхмәт. Менә шулай һәр вакыт үзебезнең милләтебезнең горурлы булган кешеләрне без күтәрмәсәк, без зурламасак,
аны беркем дә зурламаячак. Нақи Исәнбәт классикларның классигі. Ул төрки әдәбият белән танышып барган. Дөнья классикларының әсәрләрен татарчага күчергән. Күп кенә әсәрләрне рус теленнән татар теленә тәрҗемә иткән. Әлеге чарада Шекспирның Гамлет әсәренең татарчасында ишетергә мөмкинлек туды. Барлык йөрәк азаплары, тәнең дучар булган мең җаваларың шул бер йокың белән бетте дип уйлау. Көтеп алган шик түгелме? Нақи Исәнбәтнең хатыны Нәҗибә ханым, мин аның гомерен татар милләте хакына озайтырга тиеш дигән сүзләрне еш кабатлый торган булган. Гомумән, Исәнбәтнең гаиләсе, туганнары аның иҗатында һәр вакыт терәк булган. Китап бәйрәме Кәрим Тинчурин театрында 26-27 гыйнвар көннәрендә премьерасы булачак. Идегәй татар халык дастаны буенча куелган спектакльгә багышланачак. Дина Нәҗмәддинова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын дәвам иттерәбез. Актаныш районында тату сыйныф серләре дип исемләнгән бәйге дәвам итә. Әлеге конкурс нәрсәне максат итеп куясың? Бу турыда алдагы язмада. Республикада 2016 елдан тату сыйныф серләре конкурсы уздырылып килә. Актаныш районының муниципаль этабы ел сайын иң тату бердәм сыйныфларны, әти-әниләрне туплый. Бердәм тату булып эшләдек, бер атана да каршы килмәде. Үзләренең вакытларын жәлләмичә, эштән соң килеп инде алар. Бер-беребезгә һәр вакытта да инде ярдәм итәргә, менә бу мероприятиегә табасы әйберләрне, киемнәрне булдырганда да бер-беребез аша сөйләшеп, менә шу бергә җыелып эшләү безнең шушы нәтиҗәгә китерде. Эльвира Насирова Әтәс мәктәбенең ата-аналар комитеты җитәкчесе. Бу бәйгедә алар берничә тапкыр катнаша. Бу юлы да сынатмаска исәпләре. Бер елны да безнең финал өлешенә чыкмый калган юк. Быел да менә финал өлешенә чыктык. Башта мәктәптә җыелып әзерләндек, яңадан инде клубта һәр көнне кичтән җыелып, кичкә кадәр, соңга кадәр әзерләнеп, кинолар төшердек, кинолар ясадык, клиплар төшердек. Бәйгенең йомгаклау этабында 10 команда катнашты. Төрле мәктәпләрдән җыелган сыйныфлар үзләрен 2 юнәлештә сынады. Сәламләү һәм проект яклау турларында ата-аналарның мәктәп белән элемтәсе дә бәян ителде. Әлбәттә, мондый бәйгеләр ата-аналар белән мәктәпнең һәм балаларның арасындагы элемтәне ныгыта. Мондый бәйгеләр бик нык кирәк. Алар инде иҗадилыкны да үстерәләр. Аннан соң инде бу бәйгенең дә исеме бит инде тату сыйныф дип атала инде һәм инде берләштерәләр. Район мәгариф идарәсе билгеләп үткәнчә, Актаныш командасы ел сайын зона этабында лаеклы чыгыш ясый. Республика турында да уңышлы катнаша. Бу ата-аналар комитетларының мәктәп белән алып барган тыгыз эшчәнлек нәтиҗәсе. Biz күп очракта шул җыелышларга балаларның уку сыйфатын белү өчен җыелабыз күп очракта. Инде монда һәрбер ата-ана үзе икенче яктан ачыла инде. Берләшә класс һәм инде яңадан алар менә ничектер яңа сулыш белән класс яши башлый. Уздырылган чара мәктәп әти-әниләр өчен дә гаять әһәмиятле. Кемнәр катнашкан барыгызга да бик зур итеп рәхмәт әйтәсебез килә. Инде безнең республика этабына да үтеп сезгә кемнәр уза, аларга зур уңышлар. Бәйге нәтиҗәләре буенча алдынгылыкка сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия командасы чыкты. Алда алар район данын яклаячак. Ләлә Зайнуллина, Регина Сәләхова, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары өчен Актаныш районыннан. Татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган проектны дәвам итәбез. Ул Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты һәм президент каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән тормышка ашырыла. Бүген сүз Татарстанның халык язучысы Аяз Гыйлаҗев турында. Күренекле язучының тууына 95 ел. Аның истәлегенә республикабыз районнарында төрле күргәзмәләр, чаралар узды. Чираттагысы тиздән февраль айында Аяз Гыйлаҗев исемендәге Чаллы Татар дәүләт драма театрының Камал театрындагы гастрольләре белән бәйле булачак. Татар
Татар халкының улы язучысы минем әтием Аяз Мирсәит улы Гыйләҗев 1928 елның 17 гыйнварында Шаллы кантоны, хәзерге Сарман районы Чукмарлы авылында укытучы гаиләсендә дөньяга килә. Бала чагы һәм мәктәп еллары Зәй районының Югары Баграш авылында уза. Чыгарылыш сыйныфны 1945 елда Сарман урта мәктәбендә тәмамлый. 1946-47 елларда Зәй районындагы Комсомол райкомында инспекторлык хезмәтендә эшли. Менә шул еллардагы совет тормышының чын йөзе белән якыннан танышу аны социалистик системаның какшау нигездә корылганлыгын аңлауга китерә. 1948 елда Аяз Казан университетына укырга керә. Ул еллардагы сәяси репрессияләр талантлы, тирән фикерле егетне читләтеп узмый. 1950 елда советларга каршы пропаганда өчен дигән яла ягылып, Аяз Гыйләҗев ирегеннән мәхрүм ителә һәм ГУЛАГ системасындагы Караганда лагерына сөрелә. 1955 елда иреккә чыкканнан соң егет Казан университетында укуын дәвам итә. 1957-61 елларда Шаян, Азат хатын журналларында әдәби хезмәткәр, Совет әдәбияты журналының проза бүлегендә мөхәррир булып эшли. 1963 елда Мәскәүдәге Максим Горький исемендәге Әдәбият институты каршындагы югары әдәби курсларны тәмамлый. Калган барча гомерен ул әдәби иҗатка багышлый. Иреккә чыккач та озак еллар Аяз Гыйләҗевкә җәмәгатьчелек тарафыннан кимсетелү карашларны кичәргә туры килә. Аның язмаларын беренче мәлдә бер кайда да бастырмаганнар. Чарасызлыктан язучының кайбер хикәяләре булачак хатыны Нақия Гыймадиева исеме астында дөнья күргән. Хатыны минем әнием татар теле укытучысы Нақия гомере буена Аяз Гыйләҗевкә терәк фикердәш булды. Аяз Гыйләҗевнең башлангыч иҗат тәҗрибәләре студентлык чорына карый. Ләкин актив иҗат эшчәнлеге тоткынлыктан соң башлана. Стилендә кырыс реализм, халыкчан образларга таяну, бай җыр тел һәм үзенчәлекле сурәтләү алымнары. Нинди темага язса да, кеше шәхсенең катлаулы рухи дөньясын, эш гамәлләрен анализлау күзәтелә. Һәр әсәрендә әхлаклылык, туган җиргә тугрылык принциплары төп урынны били. Дүртәү, качак, берәү, өч аршын җир, урталыкта, язгы кәрваннар, мәхәббәт һәм нәфрәт турында хикәят әсәрләре белән Аяз Гыйләҗев үзен повестлар остасы итеп танытты. Тематик яктан күпчелек повестлары авыл тормышына, аның үткәне һәм киләчәге турында тирән фәлсәфи уйлануларга багышланган. Җомга көн кич белән әтәч менгән читәнгә, өч аршын җир әсәрләре өчен ул 1983 елда Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүлегенә лаек булды. Аяз Гыйләҗев 3 дистәдән артык драма әсәрләре авторы да. Галиәскәр Камал исемендәге Татар академия театрында аның пьесалары буенча куелган Көзге ачы җилләрдә, Иңгер-меңгер, Я кайтырбыз, я кайтмабыз, Югалган көн, Китмәгез тургайлар, Үч аршын җир спектакльләре озак еллар алкышлар белән барды. Язучының Балта кем кулында автобиографик Ягез бер дуга романнары тормышчанлыгы белән тирән популярлык казанды. Әсәрләрендә күтәрелгән проблемалары һәм аһәңле стиле өчен Аяз Гыйләҗевне халкы татарның милли кыңгыравы дип атады. Аның әсәрләре рус, төрек, казак, венгр телләренә тәрҗемә ителде. Кызыклы факт: Аяз Гыйләҗев тоткынлыктан котылганнан соң гомере буена җазадаш дусты, яшьтәше венгр Арпад Голгоцины эзләп табарга тырышып яшәде. Ләкин кавышу насыйп булмады. 2017 елда Ягез бер дуга романы рус теленә тәрҗемә ителгәч, Галимә Миләүшә Хабетдинова венгр тәрҗемәчесе, рассамы булган Арпадны эзләп тапты. Ул берничә мәртәбә Казанга килде. Ягез бер дуга әсәрен ул венгр теленә тәрҗемә итүгә булышып, Мадияр халкын ГУЛАГ тоткынлыгындагы фактлар белән таныштыра алуыннан канәгать булуыннан сөенде. Язучыга 1978 елда ТССРның, 1985 елда РСФСРның атказанган сәнгать эшлеклесе, 1987 елда РСФСРның Максим Горький исемендәге дәүләт бүләге, 19
1993 елда Татарстанның халық язучысы исемнәре бирелде. 1995 елда Татарстан Язучылар Берлегенең Аяз Исхакый исемендәге әдәби бүлеге тапшырылды. Аяз Гыйләҗев 2002 елның 13 мартында Казанда вафат булды. Яңа татар бистәсенең татар зиратында җирләнде. Аяз Гыйләҗевнең исемен мәңгеләштерү йөзеннән 2020 елда Чаллы дәүләт драма театрына аның исеме бирелде. Чыгарылышыбызны әтиемнең татар халкына калдырган васыяте белән тәмамлыйсы килә. Милли хисең турында кычкырып йөрмә, ишеңдә тот. Аны эштә күрсәт һәм гомре буе йөрәгеңдә сакла. Күңелеңдә үстер, җаныңда тот. Күп сөйләшми генә зур эшләр башкар. Үзеңне һәр чак татар морзасы яисә ханы итеп той. Онытма, һәр татар үз эшендә, гамәлләрендә хан булырга яратылган. Татар булуың белән мактанма, әмма горурлан. Хөрмәтле телевизор караучылар, чыгарылышыбыз шушының белән тәмам. Бүген халыкара бәлеш көне, гырыф-гадәтләребезне, тарихыбызны, мәдәниятебезне саклап калуда, әлбәттә, милли ризыкларыбыз да үз өлешен кертә. Шул уңайдан хәерле көн Татарстан тапшыруында студия кунаклары белән кызыклы әңгәмә көтелә. Без сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.